Тапшыруыбызның беренче котлау сәламе Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен Ульяновск өлкәсе Николаевка районы Татар Сайман авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Караюшев Иршат Рәшит улы каршылый. Аңа 53 яшь тула. Шушы матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сария Рәшитовна, уллары Илмир һәм Илдар котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашык булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, якыным гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремнең бизәге, балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит, туган көнең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап барышым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янышым. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Иршат дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Син минем бәхет шәшәгем, син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне олы тормышка бастырып, оныклар күреп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Туган көнең белән әти, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Бәла-каза, кайгы-хәсрәт сезне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Хөрмәтле Иршат Рәшитович, туган көнегез котлы булсын. Алда да гаиләгез янәшәсендә иң бәхетле кеше итеп үзегезне сизеп яшәгез. Туган көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа. Якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит,
Үткән елларың барында эзләгән тапкан алтын кулларың сикәлтәсез булмагандыр. Үткән юлларың үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысын да